Зөһрә, син борчылма. Безнең башка вариантларыбыз да бар. Бер фирмадан икенчесенә йөрергә күп вакыт кирәк. Минемчә, безгә резюме язып җибәрергә кирәк. Резюме? Ничек инде? Син үзең турында мәгълүмат язасың, һәм без аны төрле фирмаларга җибәрәбез. Әйдә, нәрсә язабыз? Менә монда үрнәге бар. Исемеңне, фамилияңны язасың, туган елыңны. 1990 ел, туган көнем 29 гыйнвар. Белемең, Югары. Казан Идел буе федераль университетын тамамладым. безгә нинди эш урыны кирәк? Икътисадчы яки сәркатип? Икътисадчы гына. Оныт инде сәркатип һөнәре турында. Минем бу белгечлек буенча тәҗрибәм юк бит. Анда тагын тәҗрибә сораячаклар. Без 6 ай дип язабыз. Бу дөрес булмый бит. Хезмәт кенәгәсен караячаклар. Зөһрә, син эш табарга телисеңме, юкмы? Телим, бик телим. Шулай булгач, син нинди? Җаваплы, төгәл, белемле, тырыш һәм Булды, җитәр. телләр турында сорыйлар. Син нинди телләр беләсең? Татарча, русча һәм инглизчә беләм. Безне нинди хезмәт хакы кызыксындыра? Әлбәттә, югары. Әйдә, уртача сумма языйк. Менә резюме әзер. Җибәрәм.